Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Балалар шуклыгы зур фаҗигага сәбәпче булды. Элеккеге Арарат ресторанында янгын чыкты. 27 сентябрь тәрбиячеләр көне бәйрәм уңаеннан безнең иҗат төркеме 73-нче балалар бакчасы мөдире Марат Бахманов белән очрашты. Бу хакта тулырак Мәргәм Файрушина. Карлы яңгыр һәм бозлавык, ялларда һава торышы үзгәрүе көтелә. 26 сентябрьдә 11 комплекста урнашкан элеккеге Арарат ресторанында янгын чыкты. Фаҗига кичке сагат 5-тә башланды. Кызганча каршы янгында яшүсмер бала вафат булды. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Янгын кичке 5-тә башланды. 600 квадрат метрлы ресторан бинасы ут эчендә. Яндагы йортларда яшәүче шәһәрдәшләр эвакуацияләнде. Горел на нашем этаже, практически на уровне наших балконов. И была возможность, чтобы перекинуться на наши балконы. Бегали, просили их, чтобы они тут включили свои огнетушители, так сказать. Ну, я не могу сказать, подожгли, нет, ну, то есть лазили там частенько. Вот это могу сказать точно. Элеккеге Арарат рестораны бинасы 2015 елдан буш тора. Шул вакыттан бирле аны сатарга теләгәннәр тик барып чыкмаган. Әлеге объект банкта залогта торган. Бина ут белән каплаган урынга аның хуҗалары килде. Очень долго горит и очень плохо работают наши вот эти скорые. Я не знаю, а что мое дело? Наш объект. Янгын ут белән эш иткәндә саксызлык аркасында барлыкка килгән дип фаразлый белгечләр. Предварительно, как сказали, наверное, детская шалость, потому что был доступ в это помещение с какой-то стороны, наверное, потому что сказали дети были, но это сейчас уточняет полиция. Скорее всего, надо посмотреть. Кичке сагат 8-нче яртыда вентиляция шахтасында янгын сүндерүчеләр бала мәете тапкан. Янгыннан соң интернет челтәрләрендә ташландык бина түбәсендә бер төркем яшүсмерләр йөгереп йөргән фотосурәтләр барлыкка килде. В настоящее время установлено, что трое подростков 2004-2006 годов рождения проникли на территорию заброшенного здания и залезли через окно в одно из помещений, где хранились матрасы. При этом один из подростков в поджогах. В результате начался пожар. Двое молодых людей успели выбраться из дома через окно, но третий потерял сознание. Әлеге вакыйга буенча белгечләр тарафыннан тикшерү эшләре алып барыла. Эльвина Андрова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәрнинди проблема борчыса, ки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. 27 октябрь тәрбиячеләр көне Россиядә әлеге бәйрәм 2004 елдан бирле үткәрелә. Бүген мәктәпкәчә белем бирү өлкәсендә 6000-нан артык шәһәрдәшебез эшли. Шуларның берсе белән хәбәрчебез Мәргәм Файрушина очрашты. Марат Бахманов 73-нче номерлы балалар бакчасын 9 ел дәвамында җитәкли. Бүгенге көндә Чаллыдагы балалар бакчалары мөдирләре арасында ул бердән-бер ир-ат. Шәһәрдәшебез Чаллы педагогика университетында мәктәпкәчә белем бирү факультетын тәмамлаган. Укып бетергәч аспирантурага кергән, педагогика көллиятендә эшләгән. Аннары җитәкче вазифасын тәкъдим иттеләр ди ул. Дошкольная педагогика и психология мне очень близка, потому что именно период дошкольного детства я считаю наиболее значимым в жизни становления личности ребенка. И так как дети самое главное для нас, то есть все, что мы делаем, это ради детей, я считаю, что это очень значимая профессия, поэтому и выбрал именно направление дошкольного воспитания. Быел балалар бакчасында беренче тапкыр капиталь ремонт үткәрелгән. Бирегә барлыгы 300-дән артык бала йөри. У меня в семье педагогов нет, но у меня есть в семье 2 детей, мальчик и мальчик. Я очень рад, что я могу все свои знания, то есть воплощать не только в профессиональном русле, но и также на своих детях. Балалар бакчасында 60-тан артык хезмәткәр эшли. Яхшы җитәкче, яшь, бик белемле, бик игътибарлы, кешеләрне уважать итә, сотрудниклар белән бик яхшы мөгамәләдә. Безгә аның белән эшләргә бик җиңел. Җитәкчебез безнең таләпчән дә нинди генә ситуациялар килеп чыкса да, ул аны бик тиз генә хәл итә. Һәм инде ничек кенә мөрәҗәгать итсәң дә, ул бер вакытта да безне коллективны кыен хәлдә калдырмый. Җитәкчебез турында уңай сыйфатлар гына әйтә алам.
Марат Бахманов җитәкчелегендәге балалар бакчасы быел илкүләм иң яхшы мәктәпкәчә белем бирү учреждениелар бәйгесендә җиңү яулаган. Шәһәрдәшебез алга табада балалар хакына тырышып эшләргә ниятли. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. 1 октябрда 59 комплекстағы күп функциялы үзәктә пенсионерлар өчен бушлай консультациялар узачак. Белгечләр, пенсия фонды, салым хезмәте, социаль пособиеләр һәм субсидиялар түләү мәсьәләләренә караган сорауларны хәл итәргә булышачаклар. Шәһәрдәшләрне иртәнге 9-дан көндезге 2-гә кадәр кабул итәчәкләр. Әлеге акция барышында өлкән буын кешеләренә шуы электрон сервисларны үзләштерергә ярдәм итәчәкләр. Шолда 29 сентябрь көне халыкара йөрәк көне билгеләп үтеләчәк. Әлеге дата кысаларында шәһәрдә сәламәтлек 10 көнлеге бара. Табиблар билгеләп үткәнчә вакытында үткән медицина тикшерүе йөрәк кан тамырлары авыруы үсешен булдырмаска ярдәм итә. Бүген йөрәк авыруларыннан вафат булган кешеләрнең саны арта бара. Шуңа күрә аларга каршы көрәш сәламәтлек саклау өлкәсендә төп юнәлешләрнең берсе. Быел кискен коронар синдромы Татарстанда яшәүче 8 меңнән артык кешедә ачыкланган. Әлеге йөрәк авыруы булган кешеләргә вакытында хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Тик белгечләр әйтүенчә, күпләр симптомнарга игътибар итми. Появились новые для него давящие, жгучие, сжимающие боли за грудиной, в средней трети грудины. Боли, как правило, отдают в левое плечо, в лопатку, отдают в нижнюю челюсть. Могут отдавать в правое плечо, то есть это атипичная зона радиации, межлопаточное пространство. Боли носят, как правило, волнообразный характер, может быть ощущение сдавления грудной клетки, сжатия или тяжести в груди. Вот при любых этих признаках нужно тут же обратиться за медицинской помощью. 03 яки 112 номері буенча шылтыратырга. Йөрәк авыруларыннан саклану өчен табиблар начар гадәтләрдән баш тартырга, спорт белән шөгыльләнергә, сәламәт яшәү рәвеше алып барырга киңәш итә. Эльвина Андрова, Луиза Сафуанова, яңалыклар. Ял көннәрендә синоптиклар Татарстан юлларында бозлавык булырга мөмкин дип фаразлый. Алдагы тәүлектә язучан болытлы һава торышы көтелә, яңгыр һәм юеш кар явырга мөмкин. Төнлә температура -1 градуска кадәр төшәчәк, көндез максималь температура 7 градус. Мондый салкын һава торышы сентябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Октябрь башында көннәр җылы булырга тиеш дип вәгъдә итә синоптиклар. Бу сезгә кирәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән мин булыгыз. Набережно-Челнинский государственный театр «Кукол» открывает новый театральный сезон. Мы вас ждем у себя 13 октября. Сказка началась. Продаются земельные участки от 1 миллиона 100 тысяч рублей в поселке Тарловка, берег Камы, Сосновый Бор. Каждому покупателю сертификат на обустройство дома в подарок.